TMTV. Нинди генә һөнәрне сайласаң да, музыканы ташламайча. 8 март белән бәйле. Кичкенә вакытта җырчының берничә тапкыр урлашканы булган. Артур әнисен именно шушында әнисеннән вак акчалар. Я тоже так делала просто. Хәзер урамда сатып торучы әбидән сагыз. Мне так эту бабушку жалко. Такое чувство, как будто я людям сказки рассказываю. Интонациялар белән. Шулай булган. Булай булган. Тагында. Баскыш. Дико казыстыра. Аларның бәхетен күрәсе килә. Как много всего узнаешь про певцов. Шушы сорауларга җавапны топ-клип президентлары белән. TMTV.